Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле дуслар һәм килгән кунакларыбыз. Шау-шу тапшыруының чираттагы чыгарылышында кунакта Татарстанның атказанган артисты Раяз Фасыйхов, популяр җырчылар Алсу Фазлыева һәм Ләйсән Гыймаева. Исәнмесез. Хәерле көннәр. Сезне бирүгә чакыруымның сәбәбе шул. Быел Раязның кызы Венера, Алсуның улы Аяз һәм Ләйсәннең төпчек кызы Зифа birinci sınıfını tamamladı. Төпшек демейді, бәлки планлары бар, кіші қызы деген. Әлеге төпшек. Менә вакыт дигәнне сизелмичә дә үтеп китте. Күз ачып булганчы инде уку елының яртысы тәмамланды. Менә балаларыгыз ничек укый? Менә шул турыда сөйләшик әле. Алсайда синнән башлыйбыз. Менә сезнең тормышыгыз үзгәрдеме Аяз мәктәпкә кергәч? Үзгәрде әлбәттә инде, бала укый башлагач. Biz de biraz укый башладык. Шул элек җырлап биеп кенә йөргән булса, хәзер инде укуы өстәлде. Дөресен әйткәндә, менә шул сәнгать ягына biraz балалар Раяз. Әйме? Битинең ирең түгел, Раяз диме. Булай да сиңа анда Лени комментарийлар yazarlar diye. Ben sana sıltap turmalı idi. Балалар шул сәнгатьләр шөгыльләнәләр дип әйтәм инде. Һаман әле теге кугагына кирип китеп булмыймы да, монда бара кирәк, тегендә бара кирәк, шундай кружоклары бар дип әйтәсе килә. Уку белән генә бармыйбыз әле. Безнең балалар бер класста укыгач, шуңа күрә Имя Раяз дип куйды, шуңа күрә безнең теге караучылар, безнең тамашачылар дөрес аңласындар. Бик кызык булды, чөнки без Алсу белән бергә Арча педагогика өлкәсендә бер вакытта укыдык. Мен күрше авылдан икебез дә. Әле балалар да бер мәктәптә укый башлагач, инде шуңа күрә Имя Раяз дип әйтү, теге класста. Теге еш булырга мөмкин. Шуңа күрә нәрсә әйтәс килә, әйдә мин Алсу турында үзем сөйлим. Чөнки Фазлыевлар гомумән алар бик күңелле әтиәниләр, безнең балалар бергә укыса, ләкин аларның шул хәтле теге концертный графиклары бик тыгыз, алар менә ничек балаларын менә шулай йөртергә, анда мәктәпкә, анда алыргамы, ул бик авыр процесс, ул бигрәк тә беренче класста икән. Чөнки илтеп кенә куясың, инде алырга кирәк. Ул даими эштә эшләүчеләр ничек чыгалардыр бу ситуациядән мин белмим, бәлки теге дәваниләре, әбиләре, бабайлары булышадыр. Алсуга инде сезнең ниндер туганнар шулай бит. Туганнарыгыз нормальный булып чыкты сезнең. Бала караучы апабыз бар. Караучы апасы бар, анда әзрәк энекәше, я мин алып китәм аның балаларын, я минем хатынам китә. Менә артистларга да теге безне бик яратып бетермәүчеләр дә бар, ләкин безнең дә менә шундый каршылыклар булды беренче класска китергәч. Ярый да мин тормыш иптәшем, аның вазифасы бар тик балалар белән шөгыльләнә бүгенге көндә. Менә аларга бик авыр булгандыр дип уйлыйм мин. Шуңа күрә без шундый бергә Имя Раяз дип әйтүе дә шуннан тора. Без бер-беребезне менә андый вакытларда ничектер булышырга, теге урысча әйтмешли вручать итәргә тырышабыз. Без якын торабыз мәктәпкә, барып ничектер андый шалтыратышабыз да, бик матур мәгълүмәдә, шуңа хәтле яхшы аралаша башладык. Менә балалар берләштерә икән ул яңадан. Балаларыгыз да дустыр бит. Сөйләп бетергесез. Мин дә истәп әйтеп инде Раязга, шунап торып Раязның тормыш иптәше Лүтсигә, шундай йомшак, балалар дип үлеп торучы әни, әле алып бара, алып кайта, әле мин аны белдем. Ул безнең балаларга нәрсәләр дә өйрәтә икән өстәмә. Әниләрен белән. Өстәмә кружокта түгел, ничек әйтим, нәрсәләр ясыйлар, кул эшләре белән ярдәм итә икән. Андан соң менә өлгерә алмагач, Лүтсия безгә бик каты булышты, ярдәм итте. Чөнки без шәһәрнең икенче башыннан бер башына бик озак илттек, ярты ел буе илттек. Лүтсия безгә бик ярдәм итте. Раяз да ярдәм итте. Ул да Менә синнән менә шундый бер сорау бирде. Балаларың ничек укыды? Ярты ел үтеп китте дигән. Җавап бир. Ансана мин җавап бирәсем килми. Анда дөресәңме? Ну-ка, миңа кызык, син беләсеңме балаң ничек укыган? Балаң ничек укыды вообще алты? Балалар бик күп укытты. Шуңа күрә нәзәрәк кенә аулымаларда туры килдиңдә, үзебез булганда сәрәк кыстырып катарак эләгә Аязга инде, потому что теге ту нәрсәндер эшләмәгән вакытлар булды. Даже мин ачуланып бер битендә җыртып аттым. Әтисе, конечно, шәһәр буйлап эзләп йөрде, аннан шул дәфтәрне инде кире куер өчен. Ләкин тәрбиясе чарасы буларак ул әйбәт булышты. Яңадан
Менә шул бөтен без хәзерладык. Шулай. Ләйсән сине килешек. Мен теге сәгать телеф мен тиз генә әйтәм аны Ләйсән. Чөнки Алсудың теге сүзен әйткәнен онытканчы, теге бөтенебез дә бергә укыйбыз дип. Бөтенебез дә бергә укыйбыз. Менә аларның уку системасы мин гомумән бик аптырадым. Алар бик шундый, белмим, безнең лицейга гына кагылышлы микән. Ләкин аларның ниндер ребусларын чишеп карадым мен бер ел. Или без инде унутып бетергәнбез ул логик эшләүләрне, чөнки кирәк түгел, практика юк. Ләкин әйтәсе килә, җәмәгать чынлап та ул баланы укырга керткәч, үзеңдә яңадан укый башлыйсың. Менә шуны әйтәсе килә. Ләйсән, сезнең гаиләдә хәзер 2 укучы, Таңсылу белән Зифа. Менә Алсу белән Разның сүзләрен тыңлап торам да, миндә инде олы кызымны беренче тапкыр мәктәпкә биргәндә, бу чынлап та үзебез өчен дә бер сынау булды, чөнки хәзерге программа чынлап та катлаулы. Һәм инде аны көн сайын әзерләнеп мәктәпкә бармасаң, нәрсәндер калдырсаң, авырып калдырсаң, аны яңадан теге башка балаларны куып җитү ягыннан катлаулырак. Һәм инде быел да без инде теге кичә генә бакчага йөргән баланы бит инде менә мәктәпкә әзерләү, мәктәпкә кертү бит инде үзенә күрә бер ничектер тормышта бер адым дип әйтимме соң инде. Бу инде бала өчен дә бик зур стресс, безнең өчен дә, әти-әни өчен дә инде, гаилә өчен бер шундый бер яңалык, событие, ниндер бер шулай ни булып тора. Һәм безнең бала алай мәктәп программасына җиңел кирип китте, чөнки инде без бу мәктәпкә әзерлек классларына йөрдек бер ел. Шуңа күрә укытучыга ияләшү, класска ияләшү, шул коллектив белән бер ел укырга йөргәчтә инде алай авырлык сизмәдек. Чөнки инде бу беренчедән булса, икенчедән олы кызыбыз да шул мәктәптә укый. Ул инде башка елларында теге кайтып сөйли иде, аңа мәктәп турында сөйли иде инде, таныштыра иде инде, менә шулай фотографияларны күрсәтеп инде шулай әкрен генә әзерләнеп булды инде. Нигә түгәрәкләргә йөртәсез балаларыгызны? Балаларыбызны кичкенәсен кыз бала биесен дип инде, фигурасы матур булсын, шул менә биюгә бирдек әлегә. Һәм рәсем белән бик кызыксына, рәсем кружогына йөри. Олысы музыка мәктәбендә укый. Шушы гимназиядә. Нигә түгәрәкләргә йөртәсез? Безнең аяз инде 3нче елым бальный танцы буенча йөри. Биюгә йөри. Аннан соң әле хәзер футболга бирдек. Раз футбол белән энергиясен шунда җибәрә. Малай кешегә бик кирәк. Спорт. Венераның шөгыльләре бик күптер. Венера безнең нәрсә белән генә шөгыльләнми микән дигән сорауга җавап бирсәң җиңелрәк булыр. Чөнки бик актив кыз минем, бик шундый лидер сыйфатлар анда, ул бөтен нәрсәне менә эшләп карыйсы, нитеп белеп карыйсы килә. Чөнки без аңа башта килмәбез һәм йөртергә мөмкинчелекләр дә бар. Лицея ул яктан инде алар аны олимпиадамы ул ниләрме ул төрле түгәрәкләр дип әйтәсе дә, аның бик хәзер үзенең вокал укытучысы да бар. Мәктәптә биюгә дә йөриләр алар, английскийга да йөриләр шунда, аннары сольфеджиолар менә бик яхшы бар тик 5-легә генә биреп барсында миңа шалтыратып мактаналар инде, мин теге үземнең шәхсән кызганычка каршы йөртергә вакыт бик җитеп бетми. Ләкин менә әйтәсе килә, чынлап та менә біз укырга кергәндә кулга ручка тотып яза белмичә кирдек бит инде, шулай бит авылда. Мискин укытучылар җаннарым азапланып безгә башта ярты ел белән а хәрефләрен язарга өйрәттеләр. Хәзер без бер ел менә Ләйсәннең сүзләренә кушылып әйтәсе килә, бер ел әзерлек группаларына йөреп, классларына йөреп, укытучы белән танышып, әтим мин шушы укытучыда укысам әйбәт булыр иде дип, менә бик яраталар укытучыларын. Мен укытучыдан күбәйеп тора инде, ул бигрәк тә башлангыч класста балаларны менә бу формировать итү, бөтенләй алар аны кызыксындыра белә икән. Димәк, уку процессы да җиңел, аңа үзенә дә кызык. Мин үземнән дә шәхсән хәтерлим. Безнең мәрхүм менә химия укытучысы шундый иде. Ничектер ул кирәк нәрсә дә булмадыр. Мин мәсәлән бүгенге көндә теге суның составын беләм, ләкин миңа кирәк түгел аны белү. Ләкин ничектер кызыктыра белә торган. Менә бездә укытучы шундый безгә бик ул якта кызыксыну ята, ул менә авызына карап тора инде шунда. Аңа ниндидер мәсәлән
ел ахырында нәрседер или ниндер бір периодтан соң яхшы оқысалар, ниндер дәфтәртшылыгы үз қолы белән язып бирә дә, анда теге бишеләр куйган, значит, бу теге отличниклар дәфтәртчылар. Менә шуны аларга дип Үзенчә билге тырыштылар инде, менә ниндер мотивация куя, белмим, ул педагог яктан бик теге грамотный булган кеше генә менә эшли аладыр дип уйлыйм. Менә сезнең һәр кайсыгызның баласы төрле бәйгеләрдә катнашып җиңүләр яулый. Менә әйтик, Зифа белән Таңсылу мини-мисс Татарстан исеме белән бүләкләнде. Әле моннан тышта бик күп бәйгеләрдә алар катнашалар. Аяз, Совет районында үткәрелгән Кояш гомере телим мин әнием сиңа шигырь бәйгесендә үзенең төркеме белән гран-при иясе булды. Бию буенча да бик күп җиңүләргә ирешә бит. Венера исә аны сона битерлектә җырчы Сандугач, Сәләтле бәләкәч, Казан нуры, җырлы моңлы балачак һәм башка бәйгеләрдә җиңү яулады. Менә сезнеңчә балаларыгызның уңышларында сезнең артист булуыгыз роль уйныймы? Сезне барыбер таныйлар, сез билгеле артистлар. Ничек җавап биререгез? Кайсыгыз башлый? Әйдә Ләйсән, синнән Ләйсән башлай. синнән башлый. Нәрсә дип әйтәсе килә, минем олы кызым иҗади яктан ничектер талантлы дип әйтим миндә. Ну, менә Аллаһ Тәгалә биргән тавышы бар. Шуңа күрә инде без аны музыка белән шөгыльләнсен дип үзенең дә теләге булгач инде менә узган ел музыка мәктәбенең вокал классына бирдек инде. Аныңча ничектер үзебез шул юлдан узгангамы инде алай теге заставлять итү булмады. Кашан телисең шул вакытта музыка мәктәбенә яздырырбыз дип шундый сүз булды инде. Менә шушыннан соң укый башлагач инде укытучысы бик көчле консерватория битергән, эстрада джаз бүлеген алып бара инде музыка мәктәбендә. Бик конкурсларга йөртергә тәкъдим итте һәм инде без инде шулай сөенеп булдыра алса катнашсын дигән теләктә инде һәрвакыт аның һәрбер эшен хуплап барырга тырышабыз. Бу мини-мисс конкурсына килгәндә, бу инде кызларым бәләкәй чагымнан ук шундый хыялым бар иде. Бу бит инде безнең Татарстанда зурлап уздыра торган конкурсларның берсе. Мәйтәм, бераз үскәчтен шушы конкурста катнаштырып булмасмы анда инде менә үзләре өчен кыз балага калса, бу үзенең тотышы ягыннан булсынмы, анда кешеләр белән сөйләшә белү ягыннан булсынмы, бик ярдәм итә тормышта бу конкурс дип уйлыйм. Һәм бу конкурска заявка биреп, бөтен халык белән бергә бардык. Бу беренче туры Мегадан башланды. Сәүдә үзәгендә беренче туры булды. Аннан уздылар, аннан соң икенче турынан уздылар, аннан соң финалга уздылар. Монда бер нинди дә теге чынчылап әйтәсем килә, беркем белән сөйләшеп йөрү. Менә мин җырчы, менә мин Ләйсән Гимаев, бу минем балаларым дип сөйләшеп йөрү булмады. Беренчедән теге үзем андый кеше түгел. Теге менә шулай минем балаларым җиңсеннәр, катнашсыннар әле дип. Просто менә кыз балалар булганга инде катнаштырып карыйсы килде. Һәм менә шулай финалга узып, Таңсылу миндә Татарстанның беренче принцесса титулына ия булды. Зифа кичерәкләр инде анда титул бирелми, ул инде номинация алды. Райс. Мин гомумән конкурсларга үзем мине кичкенә вакытта әти үзе йөртә. Әти күннән җитәкләп без мәсәлән үзебезнең даже транспортыбыз да юк, машинабыз да юк, без әти белән хәтерлим. Конкурсларга бездә әйтмешли абый утырт белә. Абый утырт әле. Менә аларның авылына да килгән булдык, Кунырга, Пыжмарага, Балташка йөри торган мин шул вакытта ук өйрәнеп, әти белән ничәшәр километр җыя барганда сөйләшеп, хыялланып, менә шушы менә ул вакытында ничектер үзенең нигендә жәлләмәде. Миңа менә алар гомумән әти, әни, әби тырыштылар инде менә формировать итәргә өчен артист, менә шулай шомарасың дип. Шул вакытларда үзем дә хәтерлим, ләкин алардан аермалы буларак минем аның хәтле кызганыч менә теге үземә шөгыльләнергә. Бөтен кешегә дә бирелмәгән бит ул ничектер ул педагогия укыту. Мин теге бер ике уку йортын бетергән булсам да педагогия. Миннән педагог бәлки өлкәнрәк булгач булсам бәлки килер ул миңа, әлбәттә үзем теге өйрәнеп беткәч. Балаларны мәсәлән үзләренә менә шулай бәлки минем теге түземлегем җитеп бетмидер. Теге мин бик теге сәхнәдә бик не булсам да, теге спокойный булсам да, булай тормышта бик тиз кабынып китә торган теге
не кіші анда бик нык түземлек керек бит педагогикада. Шуңа күрә конкурсларга йөртергә бигрәк тә минем вакытым да юк, нем дә юк. Алар лицей беләләр. Минем фамилиядә булуы анда ниндер роль уйнымый юкмы икәнен мин кызганычка каршы менә әйтә алмыйм теге менә валлаһи биллаһи дип. Ләкин ул бер-ике җирдә булышып җибәргәндер. Ләкин бөтен конкурсларда анда мин битендә барбыр анда теге бу самый супер там мега анда даже күргәнез бардыр голоста анда Лепс үзенең кызын тоже барып җибәрде. Теге начар җырлаганча бирсен син монда дигән кебек. Мин бит тоже бик критичный кеше. Ул кызмы ул минем, кем ул, туганмы ул, мин карап торган юк. Әгәр дә ул үзенең шөгыльенә, профессиясенә әгәр дә нитеп чын күңелен бирми икән, ул туганлык андай нәрсә булырга тиеш түгел. Мин шуңа күрә теге объектив, теге һәм субъектив мнениеларны менә икегә бүлә алмаганга күрә мин гаделлек яклыганга лицей әйтәм, бар үзеңә бар, үзегез йөрегез, теләсә кая, теләсә җәп тегез, тыгылмыйм да, кысылмыйм да, бармыйм да, сөйләшмим дә, үтә икән, уза икән, җырлый икән. Чөнки әгәр син шын җырчы, шын артист булып формировать итәсең килсә, җиңелүләр белән бергә җиңелүләрен үреп барса, син әгәр дә җиңелү ашысында, әгәр дә җиңүнең теге татлысында тоя белсәң, син шын артист булып формировать итәсең. Мин Венерада күбрәк күрәм актриса, мәсәлән. Ул минем бик шундый актерлык сталаганда галәмәт, ул идеалар шундый спектакльләр куялар, әнисен үстереп чыгарып, аңа сүзләр өйрәтеп, ул анда кем итеп кенә киендер, мин нәрсә фәлән. Без аңа бар тик теге яшел төс дибез инде. Пожалуйста, менә шартларын тудырга тырышабыз. Менә бала кичкенә вакыттан менә шулай күбрәк шомарган саен, төрле конкурсларда катнашкан саен, аның характерын теге артист буларак. Шуңа күрә мин барып менә курыкмыйча әйтә алам, бер жюри белән дә кем икәнен дә белмәдем. Аларның бәлки мине белгән, сөйләшкәнем дә юк. Люциан тем более бармый инде ул. Бу бит Раязның кызы, вы что, ул инде безнең бит Венера шундый әйтәм бит, барада язылып кайта, бүген лицей әйтә. Уф, Аллам, миңа бу кыз ял бирәме, юкмы, каникул башланамы, минем юк мәйтәм. Нәрсә, тагын конкурска язылып килгән, инде суббота ял итәрем дигәнем. Мен әйтәм, ярар инде, ничә дәсең инде дип, менә шуңа күрә теләк булганда йөрсеннәр, ярар үзләренә кызмәт. Алсу менә сезгә әйткәннәре юкмы? О, Алсу, айда, сезнең балагызны алабыз, үткәрәбез дип. Без менә бу кружокларга йөртүннән дә чараларда катнашуларны кемдер булсын өчен түгел, менә тормышта өчен шәхес булып формалашсын өчен любой җирдә, теләсә кайсы җирдә үзен рус әйткәндә уверен тотсын өчен менә шулай нык фикерле булсын өчен катнаштырабыз. Шулай ук җиңелсә дә, җиңелмәсә дә әле күптән түгел генә 3нче көн бер кичкенә генә мини концерт биргә туры килде инде. Без аяк киемен унтып килгәнбез. Өйгә кайттылар да инде мәктәптән китеп бардык, сапаги белән килгән бала. Мин чыкмыйм болай ди. Улым безнең менә итекләр белән җырлый торган өлеше бар иде. Менә итекләр киеп җырлый, син шул чакта киерсең, юк чыкмыйм ди. Ләкин концерт башланып киткәч, нәрсә булгандыр, мин җырлыйм дия башлады. Ничек чыгарга? Хәзер иде менә шулай дип әйтербез, булай дип әйтеп, биреп җибәрәбез дип тәки чыкты. Менә ничектер тартыла, без теге җырчы булсын дип әйтмибез. Менә уже теге ниятәп килгән, эшен теге ярты юлда кылдырас килмәде, ниятәп килгәч, булган ничек тә булса башкарсын өчен инде чыгардык сәхнәгә. Менә тиздән яңа ел җитә бит инде, яңа ел якынлаша. Балаларыгыз Кыш бабайдан бүләк сорадымы? Нәрсәләр сорады? Үзегездә бәлки сорагансыздыр әле. Не буенча. Нәрсә сорады? Дөресен әйткәндә, минем улы кызым ышанмый инде менә. Узган еллар ничектер ышанмый шунда инде. Юри генә булып, 11 яшь булды. Хат язганнар иде. Узган ел һәр ел язганнар иде. Бу ел инде ул миңа күзләр кысып, әнием, мин хат язмыйм инде, бүләкне сезгә бүләк итерсез дип шулай итеп куйды. Бәләкәй кызым зурлап, кич утырып, озаклап хат язды. Хат язды һәм хатында инде ул башта үзе турында яза. Мин шундый кыз, менә беренче класска укырга бардым.
Яхшы укыйм, әти-әниемнең сүзен тыңлыйм, мәктәпне бик яратам. Менә Син шундый бүләккә лаек дип. Кыш бабай мин сине дә котлыйм яңа ел белән дип һәм үзенең бүләген сорады. Бүләген сорады һәм хәзер көнгә хәтле әле ышанып көтә Кыш бабайны. Нәрсә сораганы сер инде. Нәрсә сораганын сер инде әлегә. Сезнеке сер түгелдер бит. Yok biz anlaydı öyle neyse. Onlar Ни kış өчен baba. сер? Чөнки бу конвертка салып, ябыштырып, Октым. почта яшелмә салган. Сезнеке вакыттымы соң кышагыз? Менә мин әле бер көнне бер 47 яшьлек бер абзыйда сөйләшеп утырдык тәҗи. Ул әйтә мин әле һаман да ышанам ди Кыш бабайга. Менә ди кызык булыр ди, менә кирип ди шунда берәрсе ди бүләк белмим, үзем килеп кирип берәр бүләк биреп чыгып шунда. Дәсме ул кичкеләре калган идер бер шундый хатирә иде. Кыш бабай бардыр ул бәлки теге без күз алга китереп теге каяндыр килеп чыга торган түгел, действительно безгә теге Аллаһ Тәгалә бәлки мөмкинлек бирәдер шул балаларыбызның күңелен күрергә. Бәлки Кыш бабай менә шушы формада мин аны күз алдына китерәмдер. Чөнки нәрсә генә булмасын, ел ахырында ничектер менә шушы балаларның Ходаем әйдәм күңелен күрергә насып бир инде дигәч, ничектер каяндыр китерә менә нәрсә генә булсам да, менә алар сораган әйбер, алар инде хатны бер ай алдан язып куйдылар, икесе дә мин алар ул Кыш бабай белән манипулировать итәргә бик рәхәт. Менә карагыз әле аша бетермәсәгез Кыш бабай карап йөри ул. Менә безне сүз тыңламасагыз китерми, булмый сезгә, алар бит үз теләгәнен минем Венера сорады нидер 3 дорожка нәрсәдер ул мин белмим. Ничектер менә шулай һавада нәрсәдер ясыттырган нәрсә ул. Малай сорады нидер паровоз әле нәрсә теге. Аллаһка шөкер минекеләр әле теге телегаджетлар, iPhone, iPadлар сорамыйлар. Ну, өйдә беренчедән бар инде алар барсы да, аны белән бик. Алар ничектер менә шундый уенчыклар сорыйлар. Хатны яздылар, аны көтәләр әп киткәнен. Без аны инде бөтен ел саен ничектер алар якка киткәч, тәрәзә төбеннән алабыз да, аннары икенче көнне сорыйбыз, бик төрле бүген салкынрак, Кыш бабай кирип сезнең хатларыгызны алып китмәде микән, карагыз әле. Алар икәүләшеп барып карыйлар. О, синәләр инде шундый кызык, алар өчен үзен сөйнәсен. Шуннан соң ул әйберләрне без инде табып алып куябыз алдан. Шуннан соң безгә Кыш бабай килә. Кыш бабайга аннары мин теге бу видеоны балаларым карамаса ярап бирәләр. Кыш бабай, алайса шулай дип әйтә, Кыш бабай бу бүләкләрне алып килә, хатларын алып китә. Шундый кызык итеп аларга шигырьләр сөйләттерәләр башта, җырлар җырлаталар. Без инде берничә гаилә бездә җыелабыз да. Менә алар Кыш бабай килеп котлый. Әле шунсы кызык, мин үзем теге каядыр видео ычкындырып җибәрәм дә, мен менә шуны бүләк итәрәр дип теге. Кайыр вакытта аннары инде бүләкләр бетте буга инде дигән тукта монда тагын инде бүләк бар. Хатначалар да анда шундый кызык итеп ясыйсыз без аны теге или мин мәсәлән теге узган ел мәсәлән митсәгә дидер бер нәрсәдер бүләк иткәндә менә минем исемем Раяз, менә шуңа яшь. Минем кызганычка андый зур бүләк аларга акчам юк. Җитеп бетмәс генә. Кыш бабай син булышып җибәрин дип язып шулай кызык итеп, Кыш бабай шуны китереп бирә. Ну кызык итеп ясыйбыз чөнки үзебез дә бала чагаларны гайратабыз. Шуңа күрә балалар ышана Кыш бабайга, үзебез дә ышанабыз. Шунсыз бит инде ул бер мөгъҗизалы бер момент инде ул елга бер була торган. Шулай. Син уларың нәрсә сорады Кыш бабайдан? Безнең аяз менә шундый теге мелкий конструкциялар төзергә ярата кичкенәдән инде пазллар төзиде. Быел мин аны белмим нәрсә дип аталатыр инде бу аны әйтеп язырды. Без бик озын яздык, шуңа күрә инде мин бик озаклап вакыт булмаганга күрә үзем яздым. Әйтеп тордылар кырында. Нидер шул төзи торган конструкция кичкенәсе инде бер уенчык сорады инде. Вот. Кыш бабай килер дип ышанып калабыз. Без кадерле кунаклар, без шоу-шу тапшыруында гадәттәгечә кунакларга биремнәр әзерләдек. Так. Менә бу безнең тапшыруның икенче өлеше була инде. Самый кызыклы, иң кызыклы. Бүгенге темага, ягъни ата-ана һәм балага багышланган мәкаләләр әзерләдек. Сез аларны, халык мәкаләләрен ничек дәвам итәр идегез? Мәгънә буенча, мәйдә әйтсәм синнән башлыйбыз. Бабайга таяк кирәк, бәбигә синеңчә. Нәрсәдер кирәк. Нәрсәдер кирәк. Нәрсә кирәк икән? Аяк. Сиртмә кирәк. Бу очракта инде. Баланы кыйнап юатма. Ничек юат? Сыйпап тора инде. Сыйпап манда иркәләп юат. Әйе, дөрес инде, киләптән ничек тә ярый. Үз анасын зурлаган кеше анасын нишләтмәс? Рәнҗетмәс. Әйе, дөрес.
Ата білек, ана Кул, йөрәк. йөрәк. Дөрес. Ана күңеле балада, Күңеле дә алада. дөрес. Аналы ятим, ярты ятим. Ярты ятим. Осу. Ханнан бала олы, баладан кім олы? Анадар инде. Әйе. Әткәй шикәр, әнкәй, Бал, дөрес. Ана сөте белән кермәгән. танасы да белән керми. Бала безнеке, акылы, Үзенеке. дөрес. Балага бер конфет бирсәң, Дәрес хәзерләтергә була. Икенчесен сора. икенчесен Икенчесе сора. Атасы барның Анасы бардыр. Бәхете бар. бәхете бар. Раяз, үзе егылган бала? Ничек? Үзе егылган бала Еламый. еламас. Яман бала үйгә сыймас, өйдән чыкса, кая сыймас? Җиргә, Илгә. илгә, Илгә. җиһанга. Улы барның, Уе бар. Ку. Нәрсә? улы барның, нәрсәсе бар? Кулы бар. Улың бар, кулың бар сиде. Таянышың бар. Ата, Да ладно, кем белә, кем? Аның төрлесе була. ата-ананы тыңлаган әдәм булган, тыңламаган, Хәрәм булган. дөрес. Буй үстергәнче Акыл. акыл үстер. Акыл. Җидесендә ни булса, Җидесендә 40-ында шул була. дөрес, 70-дә. 70-дә менә. Татар халкыбызның яраткан җырларын ни дәрәҗәдә белүегезне дә тикшереп алыйк әле. Шулай ук җырны дәвам итәргә кирәк. Әгәр дә телисез икән җырлап дәвам итерсез. Раят, суда яза аласыңмы? Төрле варианты бар. Давай. Мин сине күрми түзә алмыйм, ә син түзәләсең. Дөрес. Әгәр бер сагын Олы юлның тузанынла үзем күрдем тузганын. Белми калдым, сизми калдым, яшь гомернең узганы. Дөрес. Кашын кара, каралткангадыр инде. Карыйм, карап тоймыйм, яраткангадыр инде. Дөрес. Мин белмим, конечно, наверное, шулайдыр. Алсу, талы бөгелеп тора. Тала бөгелеп тора. Тагын бер күрәсе килеп, Үзәк өзелеп тора. Унда юллар сында. Булар кайтмыйча Юлларга килмәк. юлларга кемнәр чыга? Таңда Егет. егет җырлап узар. усса кыз күңеле ничек чыга. Чыгар. Җырлап биргән җайлар. Җиделе лампа, бишле куак, ватылды җиргә төште шул. Уф йөрәгем, су Ләйсән бирегез. Мин Мисәл төште. аны махсус астыга бирдем, Ләйсән белер дип. Ләйсән җырлый бит аны. Ләйсән сиңа сандугачым очасыңмы, китте инде күлләрең. Синең янга барып Синең кайта. барып кайта һәр көнне күңелләрем. Дөрес. Өздереп гармон уйныйлар Наласа авылында. Йөрәгемә учлар. Наласа киенде. Йөрәгемә утлар сандың, янам Мин ялкынында. Бакчаларда Кстати, bunu шәшәк şiir ата. etip birge ağır Җырлаганда эшләсәк. Seni tutkan birliğe. Син утырткан берлеге, ул да Ул да мине Сине. сине сагына. көтәсе бар. O da beni sağlığa da kuvvete götürüyor. Jırlap жиберем икән диген. Ник килмисең бер генә. Берлеге. Менә шаушы тапшыруын менә шушы күңелле нотада төгәлисе килә. Сезгә килгәнегез өчен, җылы әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Сезне якынлашып килүче Әттәш елы белән тәбрик итәбез. Яңа ел шатлык куанычлары белән килсен, сезгә бәхет, шатлык алып килсен. Һәм сезгә хөрмәт йөзеннән Интертатның шаушы тапшыруыннан рәхмәт хатлары тапшырырга рөхсәт итегез. Oo, ne bi? Күптән миңа диплом биргән. Менә шушы Алсу Фазлыевага, Рәхмәт. Раяз Рәхмәт. Фасыйфовка һәм Ләйсән Гыймаевага рәхмәт хатлары. Рәхмәт бик зур. Үзегезгә дә чакырганыбыз өчен. Зур рәхмәт. Уңышлар. Менә Киләсе очрашуга теге хәзер. йомгаклап бер сөйтәс килә. Бүген генә Татар радиосында ишеттем ни дигән. Әбри Хабиров әйтеп куя бит әле бит. 3 яшькә хәтле кырыс шартларда үскән бала үз исемен ярамый дип уйлаган ди. Балаларыбыз белән гадел, мәрхәмәтле булып, менә барыбыз да Аллага шөкер балалы, аның кадерен белеп бергә матур яшәргә, матур бәйрәм якынлаша, менә шул гаилә белән бергә бер-беребезне менә шушы елда ирешкән уңышларга сөенеп, Алла бирсә, булган кайгы хәсрәтләрне шушы елда калдырып,
яңа елга матур итеп бергә аяк атларга дигән фикердә саубуллашасы килә, сау булыгыз. Яңа ел чынлап та гаилә бәйрәме. Менә шушы яңа елларны, киләсе елларны исәнлектә, саулыкта, тынычлыкта, тигезлектә баларның бәхетен күреп үстерергә язсын. Рәхмәт, яңа еллар белән. Киләсе ел бу елга караганда да уңышлырак булсын, һәммәбезнең дә якыннары янәшәдә булсын. Иң мөһиме сәламәтлек безне ташлап китмәсен. Шулай. Илләр имин тыныч булсын иде.